Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Селимжанова. Бүгенге программада. Көтеп алынган ремонт башланды, әмма һава торышы төзүчеләрнең дә, халыкның да планнарын шәлпәрәмә китерде. Югары катта яшәүчеләрне су баса, коммуналь хезмәтләр проблеманы ничек хәл итте? Республиканың иң борынгы лагерьларының берсендә төзекләндерү эшләре тәмамланды. Әлмәттә ел сезонын яшьләр эшләре буенча министр ачты. Балалар каникулларын кайда үткәрә ала? Белемнәрне тикшерү, мәчеттә белем алучы иң яхшы укучылар дини ярышта катнашты. Гыйлем нуры 8нче тапкыр уза. Быел кемнәр җиңү яулады? Берничә янгын, күңелсез күршеләр һәм еллар буе су үтә торган түбәләр. Ленин урамындагы 61нче йорт 60 ел эчендә күпне күрергә өлгергән. Проблемаларның соңгысы берничә ел аеруча кискен тора. Бигрәк тә яңгырлы һава торышы хәлне тагын да катлауландыра. Быел Әлмәттә капиталь ремонт программасына 39 йорт кергән. Алар арасында 50 йорт та бар. Әмма явым-төшемнәр төзүчеләрнең планнарында каралмаган күрәсең. Халык мәсьәләне хәл итәр өчен төрле хезмәт һәм ведомстволарга иртәнек шалтыраткан. Шуларның берсе безнең редакциядә дә яңгырады. Ленин урамындагы 61нче йортта яшәүчеләр иртәләрен кофе белән башларга теләр иде. Тик капиталь ремонтның башлану вакыты уңышсыз сайланмаган. Шуңа күрә халыкка бу көнне чиләк, чүпрәк белән каршы алырга туры килде. Ремонт май ахырында башланган. Эш сезоны яңгырлар вакыты белән туры килде. Светлана Бочкарова бу йортта 32 ел яши. Чиләкле швабралы мәшәкате аның яздан башланып китә һәм беренче кар яугач кына тәмамлана. Зал, аш-су, йокы, ванна бүлмәләре проблемалар бер бүлмә белән генә чикләнми. Электр үткәргеч белән күңелсезлекләр дә килеп чыга. Светлана Александровна Альянс идарәче компаниясенә шалтырата. Ул белгечкә гариза килеп җитү-җитмәвен тикшерергә ниятли. Ай, Аллам, для чего им тогда WhatsApp, если они заявки не принимают? Нәкъ менә түшәмнән аккан су янында розетка урнашкан. 97нче елда әлеге йортта янгын чыккан булган. 90нчы еллар азагында яшәүчеләр һәлакәтне ачык хәтерли. Ул нәкъ менә электр чыбыгы төзек булмау сәбәпле килеп чыккан. Гаризаны Светлана Александровна бер көн алдан ук биргән булып чыкты. Ә диспетчер һәм хезмәткәр арасында әңгәмә дәвам итте. Ну вот сейчас жительница мне звонит, она ждет, что мне ей сказать. У нее с люстры вода течет, а ей надо, видимо, что-то сделать там. Но я не говорю, что ты водопроводчик. Нина Михайловнаның хәле охшаш. Түбәдән су турыдан-туры электр чыбыгына тома. Аш су бүлмәсе урыннан күршедәге ванна зыян күрә. Нина ханым бу йортта 30 ел яши. Вакыт узу белән ремонт яшәү рәвешенә үрелгән. Җитешсез җирне буяу, купканны ямау проблема түгел. Бигрәк тә бу һөнәр кулыннан килеп торса. Нина Михайловна гомере буе төзелештә эшләгән. Су басудан Гөлҗимеш Удикова да интегә. Тарттырып ясалган түшәмгә күз салсаң, проблеманың никадәр җитди булуын аңларга була. Ауылга киттем, мунча кирге, мунча кирип кайтканда булар уже бесит итәләр иде. Икниде зал, спальный, тулган иде су белән. Шәһәр уртасында урнашкан йорт Альянс карамагына Руслы идарәче компаниясеннән күчкән. Проблеманы шул көнне хәл иткәннәр. Су үткән урыннарда ремонт үткәреләчәк һәм фатир милекчеләренә компенсация ясалачак диделәр идарәче компаниядә. Өлкәннәр әйтүенчә, йортта 60 ел капиталь ремонт булмаган. Быел 61нче йорт һәм тагын 38 йорт программага кергән. 2022 елда торак фондын яңартуга 667 миллион сум акча тотылачак. Әлмәт районында шәһәр читендәге лагерьләр ял итүчеләр өчен үз ишекләрен ачты. Аларның берсендә Орленокта күптән түгел реконструкция тәмамланды. Сезонны ачу тантанасында район башлыгы, балалар һәм яшьләр эшләре буенча министр, шефлык итүче оешма җитәкчелеге һәм безнең иҗат төркеме булып кайтты. Это на самый-самый крайний случай. Да, это на самый крайний случай. Это оказание помощи, экстренной помощи. Орленокта штаттан тыш очракта хәтта дефибрилляторлар да бар. Барлык 220 бала да медицина хезмәте белән тәэмин ителгән. Лагерьга йөрүчеләрнең көне медицина күзәтүе белән башлана. Елена Юсупова табиб һәм үзе әйткәнчә бераз ял итүчедә. Елена Казанда яши һәм эшли, ә тумышы белән Әлмәттән. Биредә аның әти-әнисе гомер кичерә. Лагерьда 2 фельдшер, 1 шәфкать туташым һәм 1 табиб хезмәт куя. Безнең иҗат төркеме өчен үткәрелгән кыска гына сәяхәттән соң белгечләр кунаклар өчен тулы бер экскурсия оештырды. Лагерь эше белән танышырга Татарстан балалар һәм яшьләр эшләре министры Тимур Сөләйманов та килгән иде. Кайчандыр Орленок урман уртасында палаткалы лагерь булган. Уңайлыклар турында ул чакта сүздә бармаган. Беренче капиталь корпуслар 62нче елда барлыкка килгән. Вакыт узу белән лагерь үсеш ала, төзекләндерелә һәм кечкенә шәһәрчеккә әверелә. Архитектура она влияет на формирование личности, на становление личности. Поэтому даже если в повседневности, потому что все дети приезжают из разных школ, из разных регионов.
Юқы медицина, мәдәни күңел ачу корпуслары һәм аквапарк әлбәттә лагерда бер генә көн эчендә барлыкка килмәгән. Реконструкция эшләре 2004 елда башланып китә һәм тулысынча балачак шәһәрчеге 18 елдан соң гына бүгенге халәтенә килә. Быел Татарстанда иң борынгы лагерның берсенә 60 ел тула. Орленота Транснефть компаниясе хезмәткәрләре балалары юл итә ала. Нефть тармагының башка хезмәткәрләре нәниләре өчен районда Татнефть лагерьләре эшли, ә калганнар өчен муниципаль учреждениелар каралган. Әлмәтлеләр донор акциясына кушыла ала. Ул 14 июньдә сишәмбе көнне иртәнге сәгать 8-дән 11-гә кадәр Әлмәт кан тапшыру үзәгендә узачак. Адресы Ленин урамы 157 йорт. Канны сәламәтлек буенча каршылыклары булмаган теләгән һәркем тапшыра ала. Акциядә катнашу өчен сылтама буенча теркәлергә кирәк. Сайтка күчү өчен QR-кодны сез экраннарда күрәсез. 12 июньдә Әлмәттә 4-нче тапкыр шоссе велоспорты буенча ярышлар узачак. Шул уңайдан иртәнге сәгать 8-дән кичке 4-кә кадәр юллар ябылачак. Шевченко урамы Тукайдан алып Төзүчеләр проспектына кадәр тулысынча ябыла. 10-нчы яртыдан 16 сәгатькә кадәр Шевченконың калган өлешләрендә Зарипов проспектына кадәр хәрәкәт чикләнәчәк. Әлеге участок Д зонасы ягыннан ябыла, ә Балакин урамыннан Шевченко Зарипов урамына кадәр машиналар өчен реверсив хәрәкәт оештырылачак. Чикләүләр шулай ук Шевченко Зарипов боҗрасыннан алып Кылшарев боҗрасына кадәр, Кылшарев боҗрасыннан алып Миңлебай боҗрасына кадәр федераль трассаның берлеше Казан ягына таба хәрәкәт итүгә кагылачак. Нефтчеләр хәйрия йөзеннән Зәй районы мәктәп һәм балалар бакчаларына сертификатлар тапшырды. Акчалар нәрсәгә сарыф ителәчәк, Адилә Борханова белә. Сертификат на сумму 2 775 621 рубль. Нефть чыгару белән шөгыльләнүче оешма Гулькин мәктәбенә сертификат тапшыра. Компаниянең директорлары советы нефть япмалары булган җирлекләргә хәйрия ярдәме күрсәтергә була. Аерым алганда мәктәп коллективына һәм балалар бакчаларына. Район башлыгы исеменнән рәхмәт сүзләрен урынбасары Петр Уразайкин җиткерде. Ул битендә ничек килеп чыга? Шушы территорияда нефтьне тапкач, бу авыллардагы торган кешеләр, балалар ниндидер битендә файда күрергә тиеш. Вот бездән шундый ярдәм булырга тиеш дип шундый карар кабул ителде. Нефтчеләр оешмасы директоры урынбасары Нәфис Ибраһимов кулыннан сертификатны шулай ук Сәвәләй Төги Чыбыклы мәктәп директорлары алды. Сәвәләй мәктәбендә бүгенге көндә республика программасы буенча ремонт эшләре бара. Хәйрия ярдәменә алар ашхана өчен кирәк яраклар алырга планлаштыралар. Без бик шат бу ярдәмгә. Безнең өстәлләрне, балаларның ашайтан өстәлләрен алыштырасыбыз бар иде, менә шушы юнәлештә кулланабыз. Чыбыклы мәктәбе дә акчалата ярдәм өчен сертификатны укыту тәрбия эшчәнлеге өчен кирәк булган җиһазлар алуга сарыф итәчәк. Бик зур рәхмәт безгә менә шушындый зур бүләк биргәннәре өчен. Без моны балалар тәрбияләү һәм белем бирү максатында кулланачакбыз. Спорт белән шөгыльләнүче спорт инвентарьлары, информатика кабинеты өчен компьютерлар һәм инде ашханәгә барлык җиһазларны. Сертификат алган мәктәп коллективлары нефтьчеләр оешмасы җитәкчелегенә зур рәхмәтләрен җиткерде. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Әхлак, зәкәт, фих. Лениногорскида ел сайын үткәрелә торган Гыйлем нуры республика уены узды. Катнашучылар ислам динен белүдә ярышты. Командалар республика районнарының мәчет-мәдрәсәләрендә белем алучы иң яхшы укучылардан җыелган. Уеннар 2014 елдан үткәрелә. Ислам динен никадәр яхшы беләләр? Бер кубок, берничә команда, кем беренче тимәгә баса, шул җавап бирә. Бу телевизион тамашаның тасвирламасы түгел. Лениногорскиның Ихлас мәчетендә ел сайын үткәрелә торган Гыйлем нуры уены. Татарстанның төрле шәһәр һәм районнарыннан килгән командалар 8-нче ел ислам динен, мәдәниятен белүдә көч сынаша. Илзара Мөхәммәтҗанова Алабуга командасыннан ярышларга бик үзенчәлекле әзерләнгәннәр. Һәр команда вәкиле берәр юнәлеш, мәсәлән, фих, мөселман хукугы законнарын сайлаган һәм шул теманы җентекләп өйрәнгән. Кыз Гыйлем нурын ярыш буларак түгел, ә яңа белемнәр алу, аларны ныгыту мөмкинлеге буларак кабул итә. Команданың яраткан төсе дә бар икән, өстәвенә барсы да калфак кигән. Без инде 3нче курсын тәмамладык һәм без менә бөтенебездә бер курстан чыккан шәкертләр. Шуңа күрә калфакларны безнең командадан бер кыз тегә, ул ясап бирде кайбер калфакларны. Шулай бөтенебез бергә безнең Алабуга мәчете яшел төстә. Шуңа күрә без яшел төсне яратабыз, үзебез дә яшел төстә киенергә уйладык.
Уенда Татарстанның төрле шәһәрләре һәм районнарыннан командалар катнашты. Исмаил Хәзрәт Сингатуллин фикеренчә, бу мәчет шәкертләре өчен зур бәйрәм һәм шул ук вакытта белем истәү аралашу усулда булып тора. Илем нуры һәм моның максатлары ни өчен бу кирәк? Чөнки ел дәвамында шәкертләребез мәчетләрдә гыйлем алалар. Алар инде шушы гыйлемнәрен алганнан соң, аларның үзләренә дә кызыклы, үзләрен сынап карарга. Узган ел кубокны Лениногорск командасы алган иде. Бу юлы уңышны кабатлый алмадылар. Иң-иңнәр исеменә Сарман районы шәкертләре лаек булды. Сабантуйга әзерләнүнең иң күңелле өлеше ул бәйрәм үткәрү өчен яулы һәм бүләкләр җыю. Әлеге борынгыдан килгән матур гадәт үзе бер зур бәйрәм чарасын хәтерләтә. Авылларда гына түгел, ел сайын Баулы шәһәрендә дә Сабан туен үткәрү өчен бүләк җыю чарасы оештырыла. Ул мәдәният йорты каршында эшләп килүче Фәнүзә Айдагулова җитәкчелегендәге автоклуб үзешчән артистлары ярдәмендә тормышка ашырыла. Әлеге күркәм йола гармун баян, күңелле уеннар, дәртле җырлар белән урам әйләнүдән башлана. Бүләк җыючыларны бәйрәм алдыннан халык көтеп ала. Сабан туе безнең татар халкының борынгы, иң көтеп алган, иң милли бәйрәмнәреннән берсе инде ул. Баулыларның күбесе үзләренең яшьлекләрен искә алды, күңелле бәйрәм мизгелләрен исләренә төшерделәр. Кайбер хуҗалар бүләк җыючыларны хәтта табыннар әзерләп сый-хөрмәт белән көтеп торалар. Исегезгә төшерәбез, быел Баулыда Сабан туе 11 июнь көнне булачак. Индира Сайфуллина, Нәфис Сайфуллин, Көньяк, Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәтләр һәм шәһәр кунакларын алтын алмалар турында киятләр паблик арт программасыннан бушлай экскурсиягә чакыралар. Ул 11 июньдә шимбә көнне булачак. Киятләр буенча гид Альбина Нургалиева мураллар аша шәһәр тарихы белән таныштырачак. Маршрут Котлы булсын муралыннан башлана һәм Әлмәт иҗтимагый үзәге янында тәмамлана. Очрашу урыны сәгать 11дә Чехов скульптурасы янында билгеләнгән. Экскурсиядә катнашу өчен алдан теркәлергә кирәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән-сау булыгыз.